Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетында универсаль педагогик компетенциялар технопаркы ачыла. Киләсәк укытучысына технопаркны өчен кирәк. Һаумыгыз. Эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсимә Иштанова. Программабызның кунагы Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университеты проректоры Венер Шаяхмәтов. Һаумыгыз. Хәерле көн. Шулай итеп аңлатып китегез, технопарк укытучылар өчен нимәгә кирәк һәм гомумән нимә була ул? Гомумән без технопаркта педагогик белем бирүнең сыйфатын күтәрүдә күзәтәсәк, без бит инде был технопаркта айрым бинага урнашасак, инде ул безнең 200 квадрат метр самаһы урын билдәләнәсәк, төрле майдансыктардан торган һәм заман укытучысын кирәкле кимәлдә әзерләргә мөмкинлек бирә торган технопаркты бына оештырырга безгә үзебезнең Мәгариф министрлыгы тарафынан бүленгән грант аркасында эшләйбез. Был грант турында ентекләбрәк, чөнки ул зур федераль кимәлдәге грант, шулай бит? Асыллап та был зур грант дип Россия төбәкләрендә булган 30 педагогик университетларның барыһын ала. Бүленде был технопаркты төзү мөмкинлеге тибез инде. Төзү мөмкинлеге һәм һәрбер регионда ошондай технопарк заманса яһазландырылган барлыкка киләсәк. Һәм вакытты тибез инде уның бына әле вуздар аксалар, бүленгән аксаларды алдылар. Декабрьдән адагына тиклем был технопарктың төзүдән эшләре тәмамланырга планлаштырыла. Һәм нинди сумма турында һүз бара? Бына был сумма 100 миллион самаһы турында һүз бара инде. Безнең университет һоңгы елгы казаныштар һөҙөмтәһендә дип әйтәйгәндә, ошо педуниверситетларның арасында беренче категорияга инде, унда тик нибары 5 кенә вуз инде. Ошо вузларга тагыла өстәлмә 5 миллион максат бирелде. Һәм бына әйттегез, был студентларның профессионал әзерлеген күтәрү өчен нисекрәк гомумән оештырыла, нинди майдансыклар эшләй был технопаркта? Был технопаркта безнең майдансыктарның иң тәүге булып инде был мәгърифәт майдансыгы каралган. Бында безнең был майдансык гуманитар өлкә өчен тәгаенләнә дип, һәм монда белем Россия җәмгыятенең лектория урнаштырылса. Безнең республиканың гына билдәле галимдары, докторлар, профессорлар түгел, без шулай ук Россия кимәлендәге һәм ситил кимәлендәге лекторлар менән дә был майдансыкта очрашасак бит. Чөнки бында килеп кенә очрашу түгел инде, дистанцион очрашулар мөмкинлеге бар. Шуңа күрә масштабы зур дип. Икенче лектория инде был безнең конференц бәйләнеш өчен яһазландырылган һөҙөмтәлә. Унда төрле cover зоналар дип инде студентларның һәм тыңлаучыларыбызның мөмкин тиклем үзләренең шәхси эшләрен башкару мөмкинлеге бар дип. Өченче катта безнең физика, химия, рентгенология дигән өлкәләр буенча студентлар шөгыльләнә аласак дип әйтәндә. Һәм шулай ук бер этаж тулыгынча экспериментлар оештыру өчен тәгаенләнә. Һәм монда инде безнең студентлар үзләренең курс эшләрен, сыгарлыш эшләрен, магистрлык диссертацияларын һәм хатта инде яшь укытучылар өчен, аспиранттар өчен кандидатлык һәм докторлык диссертацияларын язганда үткәрелә торган экспериментларны башкара аласаклар. Һез зур гына эшләрдә һанап сыктыгыз. Декабрьгә тиклем өлгерәбезме? Әллә был проект касандыр әле генә башланмагайнымы был проект өстендә эшмәкәрлек? Был проект өстендә эш июнь айларында башланды. Бына бүгенге көндә инде әйтеп китүемсә, без уже төзелеш эшләренә күстек дибез. Шул ук вакытта мөмкин тиклем кирәкле заманса яһазландыру өчен оборудованиены алу эшләрендә алып барабыз дибез. Декабрьдән адагына без мотлак өлгерергә тиешбез. Әйткәндәй, был технопаркта бары тик һеҙҙең студенттар гына шөгыльләнәме? Һеҙҙең аспиранттар, һеҙҙең кандидаттар, әллә башкалар өчен дә был технопарктың ошондай заманса мөмкинлекләрен файдалану бармы? Файдалану ысынлап та бар. Без инде көндең тәүге яртыһында үзебезнең студентлар менән эшләһәк дип инде был технопаркта, көндең икенче яртыһында мәктәп укучылары, мәктәптәге укытучылар, шулай ук колледждың студентлары менән дә эшләясәк без. Ягъни республиканың барлык мәгърифәт киңлеген алаһыгыз инде. Асыллап та безнең пока планда дип инде бына Өфө кала укытучылары менән эште башлау, әгәр дә инде теләүчеләр булһа, республика мәктәпләрендәге укытучылар менән дә был эште yerine yetkirip başkarırga planlaştırıla.
Тимәк, югары тизлектәге интернет бындай мөмкинлекте бирә дип әйтә алабыз, шулай бит. Ысынлап та бирә аласак дип, кайдалыр без дистанцион рәвештә эшләячәк, бит инде бу хәзер безнең соңгы елларда 2 елда дип әйтәйек инде. Бу әле ни зур яңалык та түгел, шулай бит. Шулай яңалык та түгел, һәм без бу эшне башкарырбыз. Бына һез берничә вузы һанап үттегез, иң алдынгылар һәм Башкортстан педагогик вузы улар арасында тинегез. Ошондай технопарк оештыру ул гомумән Рәсәй педагогик вузлары өчен яңалыкмы, әллә тәҗрибә бар инеме бугаса? Бuna шулай дүйім технопарк теге бите майдансыктар бер площадьта булып эшләнүе яңалык булһа, айрым майдансыктар теге яки бу өлкәләр, бuna безнең физика, химия, шулык астрономия өлкәләрендә эшләп килә ине. Һәм билдәле булуынса бит инде WorldSkills системасы буенча безнең компетенцияләрне барлаштыру буенча эшләр бар. Ундагы мастерскойлар дип атайбыз инде. Улар дала бuna ошо технопаркка ниндидер кимәлдә кардәштер дип әйтергә мөмкин. Һәм шуңа күрә өр-яңынан барлыкка килгән эш дип әйтүе дөрес булмайдыр. Тап шуның өчен дә һәргә харап бергәнем, алдан әзерлек бар инеме? Димәк, әзерлек барган бундай технопаркка. Бар тик хәзер бер урынга уларны урынлаштырып, бер урынга туплау гына. Шулай технопарк. Һәм әлбиттә теге безнең битендә элек эшләнелгән менә шу технопарктың өлештәре дип әйтәйек, бәлки ниндидер кимәлдә был технопарк белән сагыштырганда тап килеп бетмәһә, хәзер инде өр-яңы заманса технологиялардан, заманса стандартларга ярыклаштырылган. Мутлак шулай яраштı. Һез бuna Башкорт дәүләт педагогия университетының Рәсәй вузлары арасында тоткан, педагогик вузлары арасында тоткан урынын да әйтеп үткәнегез. Бу әлбиттә төрле талаптар буенча баһалана. Шул исәптән бuna студентларыгызның, уларның уңганлыгы, эшмәкәрлеге, төрле фәнни казанышлары белән нинди студентларыгыз маңгырланаһагыз, нинди казанышларын бuna зур горурлык белән әйтеп үтерһегез. Хоравыгыз өчен рәхмәт. Ысынлап та үз студентлар менән горурланабыз һәм быелгы елда хәтта абитуриентларыбыз менән горурланалабыз дип әйтергә кирәктер. Безнең урта балл ЕГЭ буенча дип әйтәйгәндә, менә 69-га җитә язды, 68-9. Һәм хәтта республикабызның бүтән вузларыннан аермалы рәвештә өстәлмә йыю эше менән без шөгыльләнмәдек. Тәүге тапкырдан үзебезнең теләгән абитуриентны, теләгән студентыбызны йыю кыен булуга карамастан, ысынлап та быелгы елның үзенең нескәлектәре булды бит инде. Шулык дистанцион документ тапшыру, дистанцион имтихандар тапшыру булуга карамастан. Һәм яшьләрнең ситкә күбрәк ынтылуын исәпкә алганда ла, димәк, һездә барһа яхшы абитуриентлар менән. Куанычка каршы әлеге көндә шулай. Хәтта бына быел бүтән еллардагы кебек бездә Рәсәй олимпиадаһы җиңүчесе бар. Безнең физкультура факультетына инде ул физик тәрбия буенча олимпиаданың җиңүчесе. Инде укып йөргән студентларыбызны күзаллайбыз дисәк, монда инде күп кенә студентларыбыз төрле форумнарда җиңеп битенне катнашалар, төрле гранттар отып аксалып, шулай ук үзебезнең университет кимәлендә, университеттың эсендә ошо гранттарны тормышка ашыралар. Һәм булар үзләренең киләсәк укытучы тормышына уже ниндидер шундай билдәле бер тәҗрибә менән күсәләр дип әйтәйек инде, чөнки укытучыларга ла бит яшь укытучыларга аерылса, шундай ук гранттарда катнашу мөмкинчелеге теге яхшы укытучылар исәбенә инә торган гранттар бар бит инде. Уларның һөнәрләре буенча улар эшләргә әзер булып сыгалар университеттан. Бuna соңгы елларда был юнәлеш бигрәк тә урынлыдыр, хоравыгыз да урынлы дип инде. Безнең студентларның әйбәт 4-5 курста практика вакытында күптәре эш урыны менән уже тәэмин ителә. Практикага барган мәктәптән улар кире бик кирәк кайталар. Шунда эшләп үзләренең дипломын уже индивидуаль рәвештә язып дип бит инде, укыту эшләре менән шөгыльләнәләр. Димәк, башка юнәлештәргә китмәйләр. Шулай да педагогик вузның тагы нинди яңа юнәлештәре, бәлки яңа факультетлары бардыр? Бuna былтыргы елда яки быелгы нидә дип әйтәйгәндә, без нык кирәк дип табылган шундай ике юнәлеш астык дип инде безнең юнәлештәр булай да кирәклеләр бит инде. Мәсәлән, башкорт теле һәм әдәбияты һәм тәрбиясе. Башкорт теле һәм әдәбияты башлангыч класс укытучысы дигән юнәлештә бuna үзебезнең республиканың мәктәпләренә, садикларына кирәкле белгечләрне әзерләү өчен студентлар йыйдык.
Шулай ук бына прикладная информатика в здравоохранении дигән бер юнәлеш астык быел. Һәм безнең университет инде быелгы елдан статистлар әзерләячәк. Был медицина өлкәсендә бик кирәкле һөнәрләрнең бере дип табылды. Һәм без был юнәлештә асыр алдыннан менә шу күп кенә медицина учреждениеләре белән һөйләшеп үзебезгә шулай ук бюджет урынга һәм коммерциялга подгруппалар йып был төркемдә уңышлы гына Эшегеҙҙе алып барабыҙ дип әйтәм. Эшегеҙҙе алып барабыҙ. Әйткәндәй, бына күп мәктәптәрҙә ҡайһы бер төркөмдәре, ҡайһы бер кластар дистанцион уҡыуға күсте. Вузда хәлдәр нисек? Бездә лә ситуация шулай ук дип әйтәйек. Ауырып киткән студенттар да бар, ауырып киткән уҡытыусыларыбыҙ да бар дип әйтәм. Шуға күрә улар менән контактта булган группаны, улар менән контактта булган уҡытыусыларҙы без дистанцион форматҡа күсереп, ҡалған студенттарҙы һаҡлау маҡсатынан дип әйтәйек инде, дистанцион форматта бик актив ҡулланабыҙ. Әңгәмәгеҙ өсөн ҙур рәхмәт, уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, безнең студияла Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университеты проректоры Венер Шәйәхмәтов булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.